Шешек отучы май айы, дуслар, ахырына якынлашып килә. Безнең тапшыру әле башлана гына. Сәлам, дусларыбыз, исәнмесез, иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Без сезне гадәттәгечә йолдызлык мизгелләре тапшыруында сәламлыйбыз. Һәм бүгенге тапшыру шулай ук кызыклы, шулай ук якты йолдызлык мизгелләре турында булачак. Сез әзер икән, алга, тарихка юл тотабыз. Түземсезлек белән көтәләр балалар киләчәк зональ этапларны. Әйе, дуслар, 3 зональ этап әле безнең алда. Шуңа күрә бүгенге тапшыруда да мин сезне менә бу искиткеч, үзе дә әле яшь балага ошап килгән бию төркеме җитәкчесе белән таныштырасым килә. Аның исеме Альбина Амировна Нурбакова. Ул Биектауда оешкан, барлыкка килгән везунчик бию төркеменең җитәкчесе. Альбина Амировна, исәнмесез? Тапшыруыбызда күрүебезгә без сезне бигрәк тә шатбыз. Һәм инде үзегез белән тамашачыларны да, мине дә якынрак таныштырсагыз, без бик бәхетле булыр идек. Мин театр училищесын бетердем. Аннары 5 ел буе Казанның атказының артисты белән, Авкатник Батуллин белән гастрольләрдә йөрдем. Аннары Мамадыштагы Ерулиннар исемендәге музыкаль мәктәбендә хореограф укытучы булып эшләдем. Аннары инде Биектауга кайттым. Анда Салих Сайдашев исемендәге музыкаль мәктәбендә хореограф булып эшлим. Һәм минем беренче төркемем театр танцы везунчик дип атала. Все называют меня Бэйби, Бэйби длинный чулок. Все называют меня Бэйби, пара рук и пара ног. Они завидуют мне все, они не знают, что такое любовь. Но я-то видела картинки, и я смотрела в кино. Да мне рассказывала Зинка, как целовалась в метро. Они не верят, все равно они не знают, что такое любовь. Что такое? Бам-бам, не открою. Что такое? Что такое любовь? Пускай для всех я просто Бэйби, Бэйби длинный чулок. А для тебя я буду Бэйби, красивый редкий цветок. Мы никогда им не расскажем и не скажем, что такое любовь. Подруги сами все узнают, хотя мы будем молчать. Они секреты разболтают, но нам с тобой наплевать. Тогда никто уже не скажет и не знает, что такое любовь. Что такое? Бам-бам, не открою. Что такое? Что такое любовь? Мы называем ее Бэйби, Бэйби длинный чулок. Мы называем ее Бэйби, пара рук и пара ног. Она пытается учить, сама не знает, что такое любовь. Но нам про это все известно, у нас полно пацанов. Мы с ними дружим очень тесно, все понимаем без слов. И только Бэйби отдыхает и не знает, что такое любовь. Что такое? Что такое? Бам-бам, не открою. Бам-бам, не открою. Что такое? Что такое любовь? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Что такое? Что такое? Бам-бам, не открою. Бам-бам, не открою. Что такое? Что такое любовь? Что такое? Что такое любовь? Что такое? Что такое любовь? Димәк, сез Альбина Амировна биюгә кичкенә чактан ук гашыйк булып, үзегезне биюче һәм инде менә бию төркеме җитәкчесе булып күз алдына китердегез. Шулаймы? Әйе, мин 6 яшьтән бии башладым.
һәм театр училищесында, этюдларда да бейдім. Менә хәзерге көндә дә бейім. Менә сез шундый мөлаем, шундый еш, шундый кичкенә генә сезне балалар белән бутамыйлармысың? Бутыйлар. Бутыйлар. Альбина Амировна, менә тамашачыларга беренче очракта һәм инде менә безне караган дусларыбызга, юлчыкларыбызга үзегезнең төркемегез турында да сөйләп җибәрегез әле. Менә Везунчик бию театрына Бөектауда оешкан театрга 8 ел дидегез сез. Ийеме? Нинди балалар катнаша? Ничә бала сезнең төркемегездә? Нинди биюләр куясыз? Шуның турында берничә сез сөйләп бирегез әле. Безнең театр танцы Везунчикта 2 зур группа бар. Зур группа һәм кече группа. Менә зур группаны без былтыр сентябрь аенда чыгардык. Дипломлар башкарып, зур концерт оештырып чыгардык. Алар хореографияны ташламадылар. Быел да созвездие йылдызлыкта бийделәр һәм беренче урын зона конкурсында алдылар. Дуслар, сәхнәдә биюгә караганда без һәрбер биюченең хәрәкәтен күзәтеп, тарихның җибен югалтмаска тырышабыз. Һәм чыннан да һәрбер биюдә аерым бер тема, аерым бер идея бар. Нәкъ менә шул идеялар турында алдагы сорау. Альбина Амировна, менә сез биюләр куйганда каян аласыз илһам, нинди темалар кулланасыз, ничегрәк бара менә шул биюне кую өлеше? Мин һәр биюдә мини-спектакль куярга тырышам. Ул балаларга бик ошый.
Бу очракта балаларның хореография үсеше дә күренә һәм алар Артист буларак та үзен күрсәтә алалар. Әйе. Ә менә биюләрне куйганда, әлбәттә, ул бит идеясы, ярый, сезнең башыгызда килде, уегызда килде, аны хәзер куйырга кирәк. Кую өлешен сез үзегез генә башкарасызмы, яисә ярдәмчеләр бармы? Мин музыканы табам һәм аннары тыңлап, менә минем хисләрем, хыялларым Хәрәкәтләрдә чагылыш таба. Әйе. Аннары мин лексика буенча ярдәм сорыйм. Институт культурага барып, анда үземнең Җитәкчеләрдән, педагоглардан җитәкчеләрдән ярдәм сорыйм. Чыннан да биюләр бик эчтәлекле була. Тик менә бу биюләрне сәхнәгә кую ул бер эш кенә. Ул бит балаларны матур киемнәргә киендерергә кирәк. Шулай бит, Альбина Амировна? Әйе. Менә
Бу очракта сезгә кем булыша? Костюмнарны кая тиктерәсез? Әлбәттә аның фасоннарын ничек уйлап чыгарасыз? Кем булыша сезгә? Безнең бер генә мастерыбыз бар, Чулпан Рахимова. Мин аның белән инде 10 ел Бергә эшлисез? бергә эшлибез. Икәүләп образларына барлыкка китерәбез. Бик яхшы. Балалар менә ничек теләп катнашалармы? Әтиәниләре ярдәм итәләрме? Район җитәкчелеге ничек карый? Менә аның турында да берничә сүз. Балаларга бик ошый, алар созвездие йолдызлыкны бәйрәм шикелле көтәләр. Әтиәниләре дә көтәләр өчен бик булышалар. Бер костюмны әтиәниләре тегәләр, бер костюмны безгә район булыша. Бу бергәләп эшләгәндә чыннан да нәтиҗәсе дә бик югары килеп чыга. Сез дә менә созвездие йолдызлык сәхнәсендә әйтергә кирәк, дуслар, везунчик бию төркеме ел саен катнашып, аның исеме ел саен җиңүчеләр арасында яңгырый. Бу чыннан да район өчен дә, әтиәниләр өчен дә, балалар өчен дә һәм җитәкчеләр өчен дә бик зур бәхет. Кадерле тамашачыларыбыз, ул созвездие йолдызлык фестивалендә иң якты истә калган мизгел. Альбина Амировна, сезнең дә шундый мизгелегез бардыр, бәлки якты чыгышыгыз истә калгандыр, аның турында да сөйләп бирегез әле безгә. Әйе, әлбәттә, безнең 2015 елда бийек җиңү Бик җиңүгә багышланган номер булгандыр, номер бар иде, Сирин 45 дип аталган. Biz ул номер белән беренче тапкыр созвездие йолдызның финалына үттек, пирамидага үттек һәм спецприз яуладык. Әлбәттә, бу спецприз булуга карамастан бик шатлыклы, күңелле мизгел булгандыр. Шатлыклы булды. Безгә спецприз ул финалист булу бәйрәм иде. Альбина Амировна, минем белгәнемчә, сезнең төркемдә күбесенчә кызлар. Менә ни өчен кызлар белән эшләү җиңелме? Яисә малайлар җитмиме?
Niye mine malайлар türkümde yok? Нәрсе әйтә аласыз моның турында? Зур группасында бар иде. Алар анары спортка киттеләр. Кечкенә группада бар 5 малай, алар безнең изюминка. Без аларны бик яратабыз. Бер кая да җибәрмибез, тотабыз. Аларга да ошый бездә биргә. Akşamda var koksirin, şeşegine qarab tuyulun, gül gözlerin koksiden. Sayrida sayri sarı kuş, koksirinime qonib, elle qaytdingmi yanıma, sarı sandugaş bulib. Sayrida sayri sarı kuş, koksirinime qonib, elle qaytdingmi yanıma, sarı sandugaş bulib. Zemzem suvi solqin diller, tatib qaraganim yo'q. Hallarimni anglar eding, qaytib qaraganim yo'q. Sayrida sayri sarı qush, ko'ksinime qo'nib, alla qaytdingmi yanıma, sarı sandugash bo'lib. Sayrida sayri sarı qush, ko'ksinime qo'nib, alla qaytdingmi yanıma, sarı sandugash bo'lib. Sayrida sayri sarı qush, ko'ksinime qo'nib, alla qaytdingmi yanıma, sarı sandugash bo'lib. Sayrida sayri sarı qush, ko'ksinime qo'nib, alla qaytdingmi yanıma, sarı sandugash bo'lib. Siz нидек биюләр куясыз? Күбесенчә менә кайбер төркемнәр халык биюләре куя, кайберләре эстрада манерасында эшли. Сезнең нинди юнәлеш? Миңа бик ошый эстрада манерада эшләргә. Балаларга да ошый, уйнарга, образларга керергә. Күбрәк без эстрадада эшлибез. Альбина Амировна, менә яшь педагог буларак, сез эшегездә берәр авырлыклар белән очрашасызмы? Минем шундый хыялым бар. Үзебезнең генә хореография класс булдырасы килә. Чөнки без бүгенге көндә спорт укытучылары белән аны Спортчылар белән, көрәшчеләр белән аны бүләсез, шулаймы? Бүләбез әйе. Балалар шуннан да күп, урын җитмәйдер, шулаймы? җитми. Вакыт та җитми, урын да җитмәй. Әйе. Бөтен дипломнарны, бөтен кубокларны куясы килә. Стеналарга элеп куясы киләдер, шулаймы? Әйе. Һәм шул класска кергәндә, балалар белән бергә кергәндә, шул кубокларга карап, дуслар сокланасы килә. Шуннан да бу теләк, бу хыял күп райондагы эшләүче педагогларның хыялы дип әйтсәм, мин ялгышмамын. В некотором государстве. Короче, случилось это, как всегда, в Тридевятом царстве. Ну, конечно. А где же еще? Я вот думаю, и почему? Если что случается, так непременно в Тридевятом. Другие царства живут себе, поживают, а у нас вечно. Если не одно, так обязательно другое. Извините, отвлекся. А началось все вот с чего.
первый богатырь на Руси. Полюбила парня я из деревни Клюева. Тапшыруыбыз, кадерле дуслар, ахырына якынлашып килә һәм инде гадәти рәвештә тапшыру ахырында безнең төп героебыз тамашачыларга, Созвездие йолдызлык фестивалендә катнашучыларга, шундый ук яшь педагогларга теләк юлый. Альбина Амировна, сүз сезгә, рәхим итегез. Без Созвездие йолдызлыкка сәламәтлек телибез, бәхет телибез, аурамагыз һәм сайлап алган юлыгызга алга барыгыз. Әйе. Biz de sizge Альбина Амировна уңышлар телибез, чөнки суперфинал әле алда, чөнки Созвездие йолдызлык фестивале әле тәмамланмады. Шулай ук һәрбер катнашучыга біз түземлек телибез, чөнки карантин бераз безнең планнарыбызны бозып куйды. Шулай да без кулларыбызны төшермәдек. Без фестивальне көтәбез, без суперфиналны көтәбез һәм шулай итеп менә шундый позитив рәвештә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-имин булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.